Исәнмесез, хөрмәтле укучылар! Татарча онлайн мәктәп кысаларында физика дәресләренә рәхим итегез. Бүген без сезнең белән танышып үтәбез кайбер физик терминнар белән. Хөрмәтле укучылар, физикада без көндәлек тормышта куллана торган гади сүзләрдән тыш, төрле физик күренешләрне яисә төрле физик төшенчәләрне белдергән махсус сүзләр яисә терминнар кулланыла. Кайбер физик терминнар инде безнең көндәлек тормышыбызга да үтеп кергән. Мәсәлән, электр тогы, көч, механик энергия – бу сүзләрне инде без үзебезнең көндәлек тормышыбызда да куллана башладык. Хәзер исә сезне таныштырып үтәсем килә физик җисем яисә җисем дигән физик термин белән. Әгәр дә безне урап алган дөньяга карасак, анда бар төрле җисемнәр, төрле физик җисемнәр. Мәсәлән, ком бөртеге, аларны сез экранда күрә аласыз. Яисә таш, яисә мәсәлән ай, төрле күк җисемнәре, җир җисемнәре. Шулай ук үзебезнең бүлмәбезгә дә игътибар итсәк, анда янә бар төрле физик җисемнәр. Мәсәлән, каләм ул физик җисем. Өстәл өстендәге дәфтәр ул физик җисем. Без уйный торган туп, мәсәлән, ул шулай ук физик җисем. Шул ук вакытта бу җисемнәрне без теге яки бу рәвештә тасвирларга омтылабыз. Мәсәлән, аларның бар төсләре, аларның бар формасы, аларның бар зурлыклары. Хәзер игътибар итик экраннарга. Монда күрсәтелгән беренчесе аның пластилин кисәге һәм икенчесе шул ук пластилин кисәгеннән ясалган, мәсәлән, кичкенә генә фил. Бер ук пластилиннан ясалу булу сәбәпле аларның күләмнәре инде бер төрле була, аларның төсләре шулай ук төрле, ләкин аларның формалары инде аерыла. Киләсе рәсемдә игътибар итегез, сезгә күрсәтелгән ике төрле кашык. Аларның формалары бер төрле, төсләре шулай ук бер төрле, ләкин күләмнәре инде төрле. Шул рәвешле, хөрмәтле укучылар, без җисемнәрнең формасына карап, аларның үлчәмнәренә карап, аларның төсләренә карап, без аларны тасвирларга тырышабыз. Һәм җисемнәрне тасвирлый торган тагын бер параметр ул аларның состав өлеше. Физик җисемнәрнең состав өлешләрен матдә дип атыйлар. Мәсәлән, сез экраннарда күрә аласыз резина, бакыр, су, тимер, булар барысы да матдәләр дип атала. Хәзер игътибар итик экраннарга. Безгә аера белергә кирәк, нәрсә ул җисем, нәрсә ул матдә. Мәсәлән, су ул матдә, су тамчысы инде физик җисем. Тимер ул матдә, тимердән ясалган, мәсәлән, кашык ул инде физик җисем була. Пыяла ул шулай ук матдә, пыяладан ясалган, мәсәлән, графин яисә бүтән төрле савыт ул инде физик җисем була. Резина ул шулай ук матдә, резинадан ясалган туп яисә берәр төрле уенчык ул инде безнең килеп чыга физик җисем. Физик җисем һәм матдәдән тыш бар безнең тагын материя дигән сүз. Бу сүз нәрсәне аңлата икән? Материя безнең аңыбызга бәйсез рәвештә галәмдә булган барлык нәрсә ул. Тагын бер кат әйтик, материя ул безнең аңыбызга бәйсез рәвештә галәмдә булган барлык нәрсә ул. Бүтән нәрсәне без материя дип атай алабыз. Әлбәттә, бүтән төр материяны да без күрә, сизә, таный алмаска да мөмкинбез. Мәсәлән, электр тогы яисә радиодулкыннар ул материяның бер төре булып тора. Без аларны күрмәскә мөмкинбез, сизмәскә мөмкинбез. Шуңа да карамастан алар бар һәм ул инде әйткәнемчә материяның бер төре. Шулай итеп, хөрмәтле укучылар, бүгенге дәрестә без сезнең белән таныштык 3 төрле яңа сүз белән: физик җисем яисә җисем, матдә һәм материя. Хәзер әйдәгез дәресебезнең практик өлешенә күчәбез.